Иңі беренші мәхәбәт була һәр кемдә. Тик шул аны сакларга авыр бигрәк тә. Тик шул аны саклаулары авыр бигрәк тә. Сау бул инде, сау бул беренче, яшьле сөйгән мәхәббәтем. Алды синең алтын читлектә ышаныч хисләре. Күтәрәм дә кулларымны мин, булдым сиңа еллар аша. Әй йөрәгем әрни ашкына, күңел тулы таша. Хәтерләсәң без бергә аерылмаска дип, чын мәхәббәт алдында сүз биргән идек. Сүз бирсәк тә өметләрне аклый белмәдек. Сау бул инде, сау бул беренче, яшьле сөйгән мәхәббәтем. Алды синең алтын читлектә ышаныч хисләре. Күтәрәм дә кулларымны мин, булдым сиңа еллар аша. Әй йөрәгем әрни ашкына, күңел тулы таша. Кайбер узган мизгелләр онытыла тиздән. Иңе беренче мәхәббәт китмәс тигездән. Тик нигә соң чын мәхәббәт китмигән?